Әлбәттә, монда мөмкинлек юк, безнең якларда терлек ни белән, күчмә терлекчелек белән шөгыльләнергә. Һәм алар игенчелеккә күчкәннәр, әлбәттә, утырак тормышка күчкәннәр. Күреп торалар бит күрше тирәдәге халыкларны. Менә бу элеккеге бабалары инде, мариларның, утмуртларның, мордваларның. Алар буралы агач йортларда яшиләр. Игенчелек белән, терлекчелек белән шөгыльләнәләр. Һәм шулардан күрмәле генә түгел, гомумән табигать үзе мәҗбүр итә шушы хуҗалыкны шул тармаклар белән шөгыльләнергә. Әмма нишләптер менә аңлашылып җитми, аның нәрсә дип бик предприимчивый дип әйтергәме ул болгарларны, артык акыллы дип әйтергәме, әйме. Югыйсә бит гомер буе монда яшәгәннәр инде. Имән-кискә чорында да, элегрәк тә. Нәрсә дим, тиз арада, менә минем күзлектән караганда, алар утырак тормышка күчәләр һәм бик зур уңышларга ирешәләр менә игенчелектә. 10нчы ярты, 10нчы гасырның уртасында гына алар утырак тормышка күчәләр формасында хәзер мин әйткән идем бит, безнең руслар шулай дип әйтергә ярата инде, әйме. Әйтә мөмкин түгел. Чөнки инде 11нчы гасырның башында, 11нчы гасыр, 1006 ел. Руслар белән безнең болгарлар арасында сәүдә договоры төзелә. Ул договор негезендә мин әйтәм, менә безнең болгарларда нишләптер ачлык та юк, әйме корылык та булмаган, күрше урысларда һаман ачлык та, корылык та, кешеләр ачлыктан интегә башлый һәм болгарлар аларга ярдәмгә килә. 2-3 тапкыр менә шундый ел язмаларда ниләр, хәбәрләр сакланып калган. Монда да ялкау. Нәрсәгә бәйле булсын. Алар икенчерәк төрле табырга өйрәнгән, үзләренә яшәү чыганак итеп талауны саныйлар. Ул безнең якларга гына түгел, бер-берләренә сугыш белән барганнар бит, ниләр, славяннар, руслар инде әйтергә кирәк. Руслар шулай яшәргә өйрәнгәннәр, руслар бит алар варяглар инде. Варягларны беләсез. 8нчы гасыр ахырларынан 792 елда аларның башлана, менә шул походлары. Башта нигә Англиягә, аннан соң Франциягә киләләр алар ул яктан. Алар норманнар дип атаганнар инде, норманнар. Викинглар дип атаганнар. Улар Норвегиядан булганнар в основном. Норвегиягынан килеп, ана шул ширкәүләрне талап йөргәннәр. Ах, нишләп ширкәүләреңне таныйлар фәлән дигән. Алар инде махсус дуга уйлап табалар бит алар. Әйме теге Франция халкы ул заманнарда теге сакла ниләрдән дип менә шул викинглардан, варяглардан сакла Аллаһ Тәгалә формасында. Әйтәм, теге шәһәрләрендә талаганнар, иң беренче чиратта әлбәттә ширкәүләргә барганнар. Чөнки ширкәүләрдә бит алтын, аларның алтын көмеш. Баялар. Безнең якларга алар аз гына соңрак килә башлыйлар, менә 8нче, 9нчы гасырларда, 8нче гасырның икенче яртысында, әле һәм Норвегиядан түгел, Швециядан. Швеция, Роци дип йөрткәннәр аларны, руслар инде, руслар. Менә теге Ибн Фатланда да бар бит. Руслар белән очрашу, әйме кайберәүләр хәзерге урысларның алай дисәң дә ярый инде. Әмма алар чын викинглар, ана шул Швециядән килгән викинглар. Вот. Без безнең халык инде, безнең бабаларыбыз, алар гадел юл белән тапканнар, үзләренә тормыш чыганак итеп сайлаганнар инде. Игенчелек, соң бит менә дигән уңдырышлы җирләргә алар килеп утыралар. Хәзер дә бит әле менә бу безнең Камның теге ягы, мин бу ягын әйтмим,
Монда жер біраз артық оңдырышлы деп әйтеп булмый. Менә бу Казан артындагы жерләрне, Камның теге ягындагы, менә Алексеевск, Болгар тирәсе дә ул тикле түгел. Булгарның үзенең тирәсе теге біраз суларга табанда яхшырак жерләр инде. Кара жерләр китә. Әлки районы, аннан соң менә Алексеевский районы, Чистай районы бик яхшы анда жерләр инде. Бик яхшы. Чөнки мәсәлән Болгар тирәсендә без казып төшәбез, культурный слой бөтенләй снимайтып бетерәбез. Аннан соң башлана инде, шул 2 метр тирәсендә Болгарда, бездә биләрдә бераз артык түгел. 1 метр ярым бөтен культурный слой ниткән алып бетергәннән соң чыга погребенный почва дибез. Погребенный, күмелгән димәсәк, ул борынгы җир өсте. Мен аны казып карасаң, кара балчык китә. Калынлыгы менә шушылай. Ул бит элекеге ширәм үскән җирендә Дёрн. Әйме, Булгарда андый катлау бөтенләй юк диярлек. Менә булса шушылай гына. Демәк, анда артык теге оңдырышлы җир булмаган дигән сүз инде. Теге юк шундый, видимо, климат әйбәт булган бу тирәдә. Менә шундый урыннар бар. Менә Биләр тирәсендә әйтәләр, менә бу изгешмә бар бит, әйме? Ул Татарстанның якобы иң җылы урыны. 30-нчы елларда карбыз үстергәннәр, хәзер дә карбыз үстерә башладылар инде. Бакчаларда, алай дисәң. Һәм теге иң җылы урын Татарстанның. Үләннәр яхшы үсә. Ул бит кара җир барлыкка килә, үләннәрен чирмә бит инде ул. Навоз дигән сүз. Менә Воронеж якларында черноземье бар бит, әйме? Демәк, ул бит дала яклары яхшы иттереп үлән үсә, чири, һәм шунда чирмәгә әйләнә инде. Монда видимо алайык түгел безнең Болгар якларында. Менә Алексеевский, Чистай яклары, дальше теге анда Шермешән, тагын нинди районнар, Норлат яклары, анда әйбәт менә җир. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә үзе биргән шушындый җирне. Болгарлар көтеп кенә тора, әлбәттә, үстерә башлый, анда игенчелеккә күчә. Утрак тормыш һәм игенчелек, һәм сабан. Андый сабан төрәне диләр бит менә, җирне сукалый торган нәрсә. Тегеләрдә саха, урысларда саха. Бездә дә булган ул. Урыслардан алынгандыр сука, аның сүзе дә урыслардан кергән сүз. Вот. В основном бездә саха нәрсә ул? Менә аның туфракны кисә торган җире менә шушы. Әйме, икесе дә менә шушылай урнашкан, менә параллель формасында. Кисә дә ала. Сабан бер ягы асимметрия рәвештә. Ул переворачивает мине. Кисеп ала җирне һәм переворачивает. Ул яхшы переворачивать иткәч инде. Вот. Менә шундый нәрсә уйлап табалар алар. Сабан. Сабанның теге еш кына китапларда, учебникларда бар бит рәсеме 18-нче гасырда. Лепехин теге путешественник, сәяхәтче Лепехин күргән, шуны нитеп калдырган. Шундый сабан болгарларда ук булган. Һәм әлбәттә җир эшкәртү өчен ул уңайлырак. Урысларда аларның җирләре дә инде, аларның мискин бит менә минем булганым бар, Псков, Новгород якларында, анда гел таш. Булганыз бармы ул тирәдә? Теге валуннар нидән калган? Бузлыктан, элекеге бузлык эпохасыннан калган. Анда җүнләп эшкәртелеп тә булмый җирне. Эшкәртеп тә булмый. Аннан соң ул якларда урман күп бит. Безнең бит урман дала. Аллаһка шөкер, урман да бар, яхшы басулар өчен җирләр дә күп, әйме. Әтегендә урманны кисәргә туры килгән. Подсека белән шөгыльләнгәннәр, урманны кисеп, шул көл өстенә генә сипкәннәр алар. Нине орлыкны инде. Һәм 1 елдан, 2 елдан ул шүбүләне баса,
Biznikiler ellenişikler ettirip işkertirler idi. No anlaşmıydı. İşkertirge kirek. Yalqavlanmışı. Evet. Şuna göre biznikiler tırış. Hem ikinçilik ülkesinde zor oңuşlarga erişerler. Mına bu paleobotaniklar indi. İlk bit biz ana ortada itibar etmeydi indi. Hazır bit jeyip alabız ırlıklarını. Paleobotaniklar üzük ile birinci taqbir kelgeşalar. Biz itibar da etmeybiz jirini. Alar proseyevit ete başladı. İli başladı jirini. Hem şundan gelip şığa indi. Şıkırlar ol bit. Zernahranilişe degen söz indi. Bek köp türlü ırlıklar. 22 türlü mına kulturu alar östürgenler. Buday katı buday yumuşak buday dep yürtüle. Katı buday hazır bizde katı buday neşitten kitireler buday. Katı buday yaxşı sifatlı bulay indi. Arış istirmegenler arış şubuleni. Anın ismi de Urus'tan kelip çıkan Arış Tatarlarda şubuleni bulgan. Abios Resul da şubuleni ama ondan sonra atlar için nite başlıyorlar indi. Şeşe başlıyorlar. Şunday nerse bu ilginçlik ülkesinde. Event tatlandırıcı yazmıyor. Mına şulay deyindi. Emiş nelerge yağmurlarga, şükürlarga sağlar da o netip bite, şirip bite dey. Biz birinçide mına gadi nini, gadi şükürlarını qarasan da eymi, onlar yandırılgan birinçiden. Yani dezinfeksiyalaganlar alarını. Ondan soň qaybirlerinde onlar bütün sebetinde bir türlü saklanmay, eymi şol vaqtdan birle. Ne balçık bilen sılap koyganlar stinaсын yaxşı ettirip. Bu ikinçiden. Ondan soň aların bit ambarlarda bolgan. Ambarlары. Mine men şol meni başta Alfred Hasanov bergen edi. Bek naşar öğrenilgen tema Bulgarlarının turaq urunları hem hoşalık kırılmaları dep şolardan öğrene başlagan edim. Alarını publikavay çıktım zamanında. Ambarlar bolgan alarının ağaçtan. Buradan salıngan. Hazırki mine elik ambar ındır tabaklarında bulay bit ambarlar. Riga dep erteydik biz onu. Şunun kebek, yani mesela alar saklay bilgenler, üstire bilgenler iken saklay da bilerlerin. Ben tatlan kelgenden de, o kaçan kilesin? O kile may ayında, iyinde oje giteler formasında. Bildirsalar bu yaklarda 2 ay bulalar. Alar bit urak vaktında bulmay, kış günü, kış günü nişik saklana bilmiler. Şuna göre şunday dürüst күзәтү ясамаган дип уйлыйм инде мин һәр хәлдә. Алайса бөтен ашлык шереп беткәч, нишләп аны саталар? Әле бит ул көньякка да җибәрәләр аларны. Бу бит 10-нчы, 11-нчы, 12-нчы, 13-нчы гасыр өчен генә түгел. Алтын Урда ширендә шулай бит. Булгар житница Золотой Орды дип, сарай дип әйтәбез бит инде. Һәм ул дөрес. Тегендә игенчелек белән шөгыльләнергә мөмкинлек юк. Көньякта, әйме Әстерхан тирәсендә Alar bu yaktan çıkarganlar. Mında da şuluk нәрсе. Tüyüp jibergenler. Qaybir şaqta boş mına bu uruslar aşağı başlagaç. Prosta bulak formasında jibergenler indi Volgadan kemelerge tüyüp aşlıq nege şu problemini öğrenүү için biz mümkün getiklip jetken timirden yasalgan mına suqa türenleri türlü formadagı uraklar, uraklar әле 50-нче елда öğrenilgen Levashova Государственный исторический музей Мәскәүдә шуның сотрудницасы. Урысларын кында öğrenә bütün Көнчыгыш Европада һәм иң яхшысы ди булгарларныкы булган. Булгарлары менә әле мин яшь чакта да урак уралар иде безнең әниләр. Комбайнлар гына үлгерә алмый, урак урарга чыгалар иде. Бирәк тә
тау битләрендән да комбайннарга йөрү өчен уңайсыз. Уракның нәрсә икәнен беләм инде, аны сез дә күргәнегез бар. Әйме, иң яхшы урак, менә хәзерге урак инде ул. Рациональный формада. Угол резания анда. Вот. Һәм башка халыкларныкы белән чагыштырганда ул айырып күрсәтә Болгар уракларын. Менә нинди ураклар булган ди, хәзергесеннән бер нәрсәсе белән дә практически айырылмыйлар ди. Вот. Сука төрәннәре турында да яза. Вот. Соңгы вакытта нитә башладылар менә күптән түгел 1-2 ел элек Перимнан бер малай шул Перим якларындагы игенчелек халыкның комиларының инде коми пермяклар, коми заряннар шуларның игенчелеге турында сөйләгәндә күреп торам инде Болгар мин ул диссертация яклаганда оппоненты булдым аның. Ими сразу игътибар иттем. Һаман мен әйтәм урысларга койрык булгыйлар менә. Әйме, имеш Новгород якларыннан килгән шул типтагы ниләр таралган анда. Мен әйтәм, җаныкаем, Сарапулов исемле фамилиясе Александр. Сен күреп торасың бит инде менә болгарларныкы, менә урысларныкы, менә ниләрнеке дим. Вот. Үзегезнеке. Кайсысына охшаш? Юк, монда барыбер соңыннан сөйләшербез формасындарак әйтте инде. Ягъни бәлки монографияны бастырып чыгарганда сезнең фикерне алырмын. Пока ул Ленинградта яклады. Конечно, урысларга әйтә. То есть урыслардан килгән традиция бу якка килгәндер ансы да. Ләкин бит мин әйтәм, урысларның анда издә юк әле менә син өйрәнә торган чорда. Безнең болгарлар анда тулып ята сезнең якта. 2 шәһәр бар һәр хәлдә. Вот, только болгарлар яши торган. Вот. Берсе аның Рождествены һәм татарча исеме Авкула. Авкула. Шул Рождественск Сылва Камага куя торган җирдә ул Перимнән артык ерак түгел. Икенчесенең исемен Раданова тирәсендә ул. Исемен оныттым. Аның язма чыганакларда да исеме сакланып калмаган. Вот. Ул бераз кичерәк бу Рождественага караганда. Киев көньяк руслардан килгән. Мен әйтәм, көньяк русларын каян Новгород аша килдеме? Алар бит барбер Болгар Киев шундый юл булган. Әмма Ал-Идриси аны описывает итеп яза. Барбер Болгар аша килергә тиешләр алар. Нишләп мен әйтәм, Болгарның влияниесе булмаска тиеш. Әллә кайдагы Киев сезнең пермякларга йогынты ясап ятсан да игенче. Менә просто нелогичный нәрсәләр килеп чыга. Менә шундый. Һәм, кстати, алай гына түгел, бер кыз бездә менә университетта укганда, музейда хәзер Лена булай фамилиясе. Нигә татарга кевгә чыкканнар аерылдылар инде. Ул яклады бит земледелие Волжский Болгар буенча диссертация. Ул тоже әйтә. Мен әйтәм, бу урыслар барбер теге урманга салса да. Ничек? Ике күрбәйбез. Мен әйттем инде аны барбер, бит раз чыккан үзеңнең бераз нитәсең инде. Яклыйсың анда. Яклады, ярар. Без аңа рөхсәт итмәдек нитәргә. Монографиясын чыгарга. Үзгәрт монографияның формасында. Үзем арҗа булгач барбер әйтәм бит менә нитә шул үзләренекен күтәрәсе килә. Менә бу игенчелек булды. Терлекчелек мәсьәләсендә. Терлекчелек ничек? Терлекчелек мен ул тоже менә анда шаккатыргыч нәрсәләр бар әйме. Безнең бәлки шулай булырга тиеш, алар гомер буе терлекчелек белән шөгыльләнгәннәр инде әйме. Монда иркенләп көтүлекләр бар, рәхәтләнеп үстергәннәр, асраганнар. Вот. Беренчедән безнең Айда Григорьевна Петренко, хәзер Асылгараева сөякләр, сөяк тикшерүчесе дип археологлар алар. Вот. Палеозоологлар әйтергә кирәк. Без сөякләрен дә чыгарып ташламыз, бөтенсен алар тикшерәләр, инде үлчиләр, тегеләй әйтәләр, булай әйтәләр шунда. Вот. Аларга теге
редкий специальность формасында инде бүтін жерлерден, Свердловскийдан да жиберелер аларга, определяйтерге сөйеклеріне. Һәм алар білелер, шағаштыралар инде. Урыслардың өзінде де артық yok. Яворская бірәу бар, біз аны өзімізге көндіріп бітірдік инде формасында. Чөнки ул Волгоградтан өзі Мәскәүдә эшлейді, хәзер дә Мәскәүдә ул. Алтынорда истәлекләрен сарайда, аннан соң безнең Болгарда нитеп, без аны тәрбиялибез, менә шулайрак бит җаным дип. Вот. Беренче нәрсәгә игътибар итәләр. Мәсәлән, Удмуртларның Итнакар дигән шәһәрләре бар. Шуның белән инде алар ничә еллар буе кичкенә генә шәһәр, мискеннәр, башка шәһәрләре юк. Ул шәһәрдә түгел. Протагор дип йөртәләр инде. Авылдан чыккан инде, авыл нагытмалары бар. Артык зур түгел, 2 гектар шул чамагына инде. Вот. Менә шунда һәм башка поселенияларында казылар бит инде, ну якынча әйтәм мин, 99% сөякләр охота белән бәйләнгән. Охота. Ягъни алар жүннәп теге домашний скотоводство белән шөгыльләнмәгәннәр дә. Марияларда да шул ук хәл, но аларда бераз нирәк инде. 80% примерно аларда, даже 70 кайбер ниләрдә, поселенияларда. 70% охота. Дикий хайваннар сөякләре. Бездә киресенчә, бездә аучылык белән шөгыльләнмәгәннәр практически. 1% табыла алар, ну бик аз. Болгарда да шулай, безнең в основном биләр материалларына карап өйрәнәләр. Болгарда бит анда төп табылдык, Алтынорда шырына карый. Менә. Ягъни бик яхшы дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдә үскән терлекчелек монда. Терлекчелек. Нәрсә ашаганнар, нинди ит ашаганнар? Башлыча хәзерге кебек инде сарык түгел, ат та түгел, говядина. Сыер ите инде, бозау ите ашаганнар. Теге сарык ите, сарыкны күбрәк очраса да, бераз тегеләргә караганда бу ат, сыер, алар бит зуррак инде. Фәлән центнер ашым килмәгән кайбер чакта. Тегеләр нәрсә артык түгел аларның сөякләре. Вот. Хәзер чагыштырып карыйлар инде. Тегеләрдә дә сарык бар все-таки, әйме сыерда бар. Бу урысларда шулай ук. Атта бар. Баштарак Айдыгөрән пикник карал, әллә мин дөрес санамыйм инде формасындарак. Чөнки разительное отличие менә зурлыклар ягыннан, көрлүкләр ягыннан, әйме. Тегеләрне менә якынча гына әйтәм. Сыерлары менә шулай булса, безнең сыерлар менә булай. Атлары тегеләрнең булай булса, лесная порода дип йөртәләр. Ну, у нас лесная порода дигән балаларында. Безнеке степная порода, атлар. Әйме. Ягъни бөтенләй аерылып тора инде безнекеләр. Безнекеләр атны ашау өчен үстергәннәр. Махсус, аерым. Һәм сугыш атлары да булган. Теге для развлечений булган атлар. Һәм эшли торган атлар да булган инде. Сыерлар арасында тоже вол, үгез, аларның айырмасы пешелгән инде. Пешелгән үгезне әйтәләрме инде? Русчасы ничә үгезнең? Бык. Бык, вол. Бык пешелмәгән була инде. Әмма вол пешелгән, анысы махсус инде эшләү өчен эшләгәннәр. Алар тынычрак. Вот. Менә шундый, һәм Айдыгөрәр шундый фикергә килде инде. Кара ди, булар бит шукынганнар ди булгарлар. Махсус ди, породное дело аларда булган ди, атта мәсәлән. Породное дело.
Һәм безгә әйткән балалар бит инде, нишксез ашыйсыз шул атны формасында әле хәзер дә әйме. Тегеләр 20 ел атны эшләтәләр дә тир пот сиңеп бетә, әйме. Сасы шуны соялар, конечно, ашап булмый. Алар ашыйлар барыбер инде, конечно. Вот. Но безнекеләр бит махсус аны теге эшләтмәгән атны нетәләр, махсус суяр өчен тәрбиялиләр, әйме. Вот. Хәзер дә шулай бит. Хәзер дә шулай. Ат ите хәзер таба алмыйсың, деликатес исәпләнелә. Вот. Менә шулай итеп бүлкәдә дә безнең уңышлар никадәр. Ансаның артык гаҗәп тә түгел инде. Чөнки илгелектән килгән традиция буенча шул хуннар чорыннан килгән кочевникларның элегрәк тә кочевничество качан барлыкка килә шул. Безнең рәтекле 2-мең еллыкның ахыры. 1-мең еллыкның башы. Шул вакытларда кочевничество барлыкка килә. Һәм уже традиция бик яхшы тәрбияли белгәннәр, кадерен белеп тотканнар инде атларны. Вот. Вот шул. Бусы булды. Бусы авыл. Әйттем инде, бигаз шөгыльләнгәннәр охота белән, аучылык белән. Нәрсәгә аучылык белән шөгыльләнеп торсыннар, ул тоже авыр эш инде. Вот. Алар баралар да сәүдә турында сөйләгәндә, аны беләсең, немая сәүдә, немая торговля дигән сүз бар. Анда Алгарнати яза аның турында. Теге Сибир төньяк халыкларына баралар. Әйме, алар куркалар инде мескен, шундый тириләрне, мех, яхшы сыйфатлы мехны алар калдыралар булгарларга. Вот, үзләре китәләр. Һәм булгарлар килә, ул мехны ала, тиләргә дип атап китерелгән әйберләрне шунда калдыралар инде. Алар нәрсә була? Кадак, угышы, белән шундый тимердән, анда алар тимер эшкәртә белмәгәннәр инде. Теге югыры халкы. Вот. Менә шундый алдауга кырылган нәрсә инде. Ну тегеләр шат бит. Аларга кирәк, шулай ук. Ну башка нәрсәләр дә алып килгәннәр инде булгарлар. Вот. Ягъни монда бит теге татар әйтмешли урман күт төбендә генә. Нәрсәгә алар тегеләр урманда яшәгән халык бит аучылык белән күбрәк шөгыльләнә, күбрәк белә, әйме. Алар мех әзерлиләр дә, кая аларны сата белмиләр. Булгарлар юк кына бәягә сатып алалар да. Вот. Үзләре охота белән шөгыльләнмиләр инде. Үзләренә дә җитә, көньякка да җибәрәләр. Һәм болгар мехлары бит инде алар танылган, көнчыгыш шәрык базарында формасында. Вот менә шул. Аннан соң, ну, балык тотканнар инде ансы. Балык тотканнар. Бу подсобное хозяйство дип йөртелә инде аучылыкта, балыкчылыкта. Вот, балык тотканнар һәм шылык белән шөгыльләнгәннәр. Ансыны бортничество, кыргый умарта, кыргый бал урманнан җыеп алганнар. Теге телевизордан хәзер бармы ул, бер малай алып бара иде бит, татарча өйрәтә. Бу сүз татарча языла, русча ничек була, или русча язада татарча ничек була дип күрсәтә. Бортничество. Вот. Бортничество дигән сүз бар, һәм тегендә бер 3 сүз татарча китерелә инде, әйме. Шылык. Ул сүзне беренче әйтә алмады, икенчедән дөрес тә язылмаган. Совершенно каян алган ул нәрсәне? Әйме, әйтәм, үзе белмәгән килеш татарча өйрәтеп ята. Ул передачаны бик яратмыйдым мин. Чөнки ул сорый торган сүзләрне мин дә белмим. Мин дә белмәгәч инде нәрсәгә баш нитеп ятырга. Үче кем начар белә татарча, әйме. Аларга бит шул дәрәҗәдәге исәнмесез ничек була, фәлән, шуны өйрәтергә кирәк. Алар әллә инде сүзләрне әйтәләр шунда. Шылык.
Нәрсәгә кирәк ул шылык монда жүннәп татарча белмәгән кешегә, әйме. Вот. Менә син теге вопросительный знак чыкты синең йөздә, шуңа шылык дигәч. Вот. Бортничество менә шул әйе. Әйе, дикий пчелы. Менә шуларның ниләрен, балларын җыеп йөргәннәр урманда. Менә монда кышларда монда бик кыш салкын инде, менә болгарлар үзләре нинди нинди тирне эшкәрткәннәр, конечно, тир эшкәртү аларда бик бу синдан икенче реактор бу һөнәрчелек белән бәйләнгән. Әйме. Хәзер һөнәрчелеккә күчәбез. Авылны бетердек без. Әйме. Шәһәр халкы бит инде аучылык белән дә шөгыльләнми, анда шылык белән дә шөгыльләнми. Бу авыл шуның белән бетте. Хәзер шәһәр ул иң беренче һөнәрчелек үзәге. Һөнәрчелек үзәге. Нинди һөнәрләр булган? Иң беренче башлыйбыз инде металлургия. Ул элек тә, хәзер дә икътисадның, экономиканың нигезе. Металлургия. Черная металлургия, цветная металлургия. Әйме. Икесе дә булган. Мин күпме генә сөйләшсәм дә, китапта басылышты, мин редакторда булдым. Семейкин безнең Ульяновскидан шөгыльләнә черная металлургия белән, әйме. Болотный руда ди, менә болотный руда тапканнар. Әллә кайлардан китермәгәннәр руда, болотный руда. Кайда сазлык, шунда тимер ята ди. Мин үзем күргәнем булмагач, улан җирләрнеләр картасында күрсәтә, картасында китерә. Вот, менә шул җирләрдә бар, табыла дип. Вот. Ну, ышанырга гына кала. Үзем күреп нитмәгәч, ышанмагач, нидер шул сазлыкта конкрециялар. Шундый тимер табыла ди инде. Балчыкка укмашкан тимер. Аны җыеп алалар да горыннарда, пешләрдә нитеп эритәләр инде. Вот. Ну, барыбер кайбер хәзер бит инде металлографический анализ, менә Семейкин үзе шуның белән заниматься итә, металлографический анализ, нинди технологиялар белән ясаганнар. Әйме, нине. Мәсәлән, гади генә пычак. Аны только тимердән генә ясамаганнар. Пычакның кисә торган өлешен, менә бу өлешен, ансаның корыш. То есть цементовать иткәннәр. Нигә полотно пычакның, менә бу өлешенә ничектер цементовать итеп ябыштырганнар сталь. Менә шундый бер 13 төрле ни ачты ул. Металлографический анализ ясап, микроскоп аркылы анда өйрәнеп способ, технология. Вот. Шуны ук һәм цветной металлны, инде төсле металлны өйрәнәләр спектральный анализ белән, аларның химический составын өйрәнәләр. Химический составчыннан да менә ул әйтә, бер өлеше бездәге металл, икенче өлеше все-таки Урал якларыннан китерелгән, аннан да китергәннәр икән. Теге нене генә түгел, төсле металлны гына түгел, кара металлны да инде, тимерне дә китергәннәр ул яктан. Вот. Ну, казып тикшерелде, аларның металлургический горыннар бар. Булгарда да, безнең биләрдә дә махсус бер нәрсәне генә аңламыйм, менә биләрдә дә, суларда да, анда бераз тикшереп алган идек бит инде. Нәкъ үзәге биләрнең мәчет, әйме безнең үзебезчә шул тирәдә некрополь знати, мәчет янында кирпич бина. Аннан соң шул тирәдә булырга тиешле бүлебез хан сарае һәм буквально рядом металлургическая слобода. Черный металл. Почти 1 гектар ярымга җитә. Күз алдыгызга китереп карагыз, хан сарае һәм рядом төтен чыгарып тора торган металлургическая слобода. Сувар да шулай ук. Смирнов анда казыган иде 1933-37 елларда. Һәм ул Суварский дворец дигән нәрсә казып чыгарды.
Без шул Суварский дворецны табырга кирәк. Смирнов тапкан бинаны яңадан табырга кирәк һәм туристлар өчен күрсәтү өчен казып чыгарып, шул максат белән эшли башлаган идек. Аны без таптык. Аның нин раскобын инде. Үзебезнең раскопны читкәрәк салып, шунда транш белән барган идек. Аннан соң калдырдык. Чөнки хөкүмәтнең безнең акча юк, бөтенчә спортка китеп бара. Әмма моңа күп кирәк туристлар өчен аны әзерләргә. Һәм шул тирәдә генә менә шаккаттым нәкъ безнең биләрдәге кебек металлургическая слобода. Вот. Нишләп шулай? Видимо, әйттем бит, металл экономиканың нигезе, әйме, төрле осадалар булган вакытта, сугыш кораллары ясау өчен һаман эшләп торырга тиеш шул. Бәлки шуңа күрә дип тә уйлыйм инде, барыбер инде башка сыймый. Но факт шулай. Вот, төсле металлны в основном медь, серебро, кебек нәрсәләрне шул Урал якларыннан китергән булырга тиешләр. Лепешкалар табыла менә биләрдә сырье формасында, шулай иттереп лепешкалар формасында алып килгәннәр. Сырье инде. Андый лепешкалар табыла, биләр музейында да бар ул. Аннан соң менә бу сфероконус дигән нәрсәләрне без беләбез инде, сфероконуслар. Бик нидән калын стенасы аның, артык зур түгел. Ул аны 19-нчы гасыр нәрсә икән бу дип уйладылар. Теге моторларга койманың башына, казык башына куя торган архитектурный деталь түгелме дип. Аннан соң гранатага да ошаган, граната түгелме икән дип ишеннән индер. Шунда смесь салып, горячий дип әйтәләрме шундай. Ыргыта торган нәрсә түгелме икән дип. Аннан соң аның ичке ягындагы нәйен тикшерә башладылар. Опять менә бу спектральный анализ белән ртуть таптылар. Төрекмеш. Төрекмеш кирәк металлургиядә, легирующий материал формасында. Металлга салсаң, аны металл озак саклана, череми, коррозияга бирешми, ныграк була, инде прочность үсә. Шуңа күрә һәм аны в основном шул металлургический горннар тирәсендә, шул тирәдә табалар ул ниләрне, сфероконусларны. Аны чыгара алмадылар бит. Эшләми компьютерга зәйме. Аны күрсәтермен әле мин. Аны үзегездә күз алдына китерәсездер кайберләрегез. Вот менә бу нәрсә булды инде. Металлургия. Икенчесе тагын бер бик нык үсеш алган нәрсә әлбәттә безнең гончарное производство. Бик яхшы инде. Мин үземдә һаман да шаккатам. Менә шул Болгар шүлмәкләренә ошатып, бер заман 70-нче елларда Шубин дигән берәү ясый башлаган иде. Болгар шүлмәкләренә ошатып ясый да, кибетләрдә саталар иде аны. Ну барыбер тышкы яктан ошаган, но нәрсәдер җитми, грубый килеп чыга. Безнекеләр шул тикле менә просто наслаждаешься фрагментларын гына түгел, былай яхшы целый ватылмыйча сакланган шүлмәкләрдә табыла инде. Кувшиннарында шүлмәкләр әлләндел, алар бик күп төрле. Алар ел сайын яңа формалары табылып тора. Ул шаккатмалы шундый. Һәм инде сыйфаты аның яхшы итеп нителгән обжигать иткәннәр инде горннарда бит аларның, мин юк тикмәген әйтмим бит. Беренчедән безнеке кызыл в основном, коричневый төстә шүлмәкләрнең төсе, матур төс. Әйме ничектер йомшак, жирный, кулга да йомшак инде. Алар менә стенасын булай сепап карасаң. Русларныкы кара. Алар яндыра белмәгәннәр. Яндыру өчен аның бит билгеле бер температурасы, бик югары температура кирәк. Руслар яндырганнар горннарда түгел. Безнең бит горннарда бик шундый
камилләштерелгән әйтергә кирәк. Ике катлы. Аның ортасында пол, түшәм формасында тишелгән. Монда астагы өлешенә ягалар. Яга торган не бар. Тишеге димәсәң. Утын сала торган ягалар. Һәм теге тишекләр түшәм аша менә бу температура, югары температуралы һава икенче этажга керә, анда яндыру өчен куелган савытлар. Ул савытларны шулай белеп кенә температурасын белеп кенә мотор иттереп яндырганнар инде. Һәм менә шушындый савытлар безнең Көнчыгыш Европаның бөтен җирендә бар. Новгородта да табыла, Мәскәүдә дә табыла, бик күп Мәскәүдә, кстати, Суздальда, Владимирда, бу тирәләрне әйткәндә юк инде. Табыла. Аларны башта булай гына атка төяп, монда нәрсәгә төяп тора алып барып сатканнар инде. Аннан соң әйткән идем бит, Суздальның үзендә практически 2 шундый горын табылды. Моны сразу кем анда тикшерде, Седова аңлап алдылар, бу ниләр. Болгарлар килгәннәр дә монда нәрсәгә тегеннән алып килеп җөрик, давай шушында нитәбез дип, үзебез ясыйбыз дип. Видимо, аның соответствующий глинасы да булгандыр инде, балчыгы да булгандыр ул тирәдә. Балчыктан да бит тора. Теләсәң инде балчыктан не ясап булмый. Яхшы чүлмәк ясап булмый. Чүлмәкләр бик әйбәт, бик матур. Шул тикле. Менә хәзердә теге сервантка куярлык. Хотя мин анда гадәт юк сервант. Кайбер археологлар шулай менә үзләре тапкан әйберне нитмәкче булалар. Аннан соң мин аны алып киләм, бирәм, тапшырам. Нигә хранилищега безнең диләр. Пока үзләрен дә талар, күрсәтергә дусларына, вот нинди нәрсә дип. Мин мондый нәрсә булмады, Аллага шөкер. Була башлаган инде Халик мине сразу. Раз. Син или археолог бул, или коллекционер бул, дип әйтте. Шул җитә кабул. Урагына нитмәдем. Мин укытучы булгач, кайбер нәрсәләрне җыеп йөри идем инде. Мәктәптә укытам дип, мин шуңа әзерләнәм бит инде. Студент вакытта, әйме, балаларга күрсәтермен дип. Хотя хәзерге балалар исләр китми андый нәрсәгә. Безнең вакытта, вообще хәзерге балалар икенче төрле. Нитә гаҗәпләнә белмиләр. Ул начар. Соклана белмиләр. Стеклоделие. Менә анысы инде шакатма нәрсә дип әйтергә дә була. Әйме. Ул 11нче гасырда барлыкка, 10нчы гасырда юк әле ул. Ул бит хәзерге тел белән әйтсәк, ничек диләр әле? Высокая технология дигән сүз. Высокая технология. Аны ясау бер караганда шул тикле җиңел нәрсә. Ул 2 өлештән тора. Берсе аның ком, икенчесе үсемлек күле. Икесен бергә кушалар да, кайнаталар да, менә сиңа пиала. Әмма пропорциясын белергә кирәк инде. Әйме теге кайнатканда да фәлән градус булырга тиеш, горыннарда ничектер икенчерәк төрле булырга тиеш. Без менә биләрдә минем раскоптан ничектер килеп чыкты, пиала ватыклары күп, минем башка килмәде шунда, бу стеклоделательная мастерская дип. Безнең бер кыз бар иде, хәзер дә эшли ул, Светлана Игоревна Валиуллина. Светлана Игоревна, ул килеп карады, соң бу бит сезнең мастерская. Мен әйтәм, неужели бу яңа нәрсә бит, ачылган нәрсә түгел иде. Ул как раз шул тема белән шөгыльләнә иде. Аның стеклоделие Волжской Болгарии на примере материалов Белярского графичества дигән китабы да басылып чыкты 2005 елда. Шуның буенча диссертацияда яклады ул. Вот. В общем, бик кызыклы материаллар инде. Шул вакытта күрәс, алар бит посудное стекло, пиаладан ясалган савыт сабагына түгел, химический приборларда ясаганнар алар.
Вот иң көп табыла торган рюмка. Рюмка. Вон нәрсәгәдер ул рюмка самый главный безнекеләрдә менә хәзерге шырдан яңа хәзер без куллана торган рюмкалардан бер нәрсәсе белән дә аерылмый. Мен әйтәм, бу бит инде алар башка нәрсә өчен кулланганнар микән, безнеке дип тә уйлап куям. Менә шуннан да шулай. Булай ножка куя торган җире бар инде. Нәкъ безнекеләр кебек шундый рюмка. Ниләр пиала, тәрәзә пиалалары, алар диск формасында 22-25 сантиметр круг. Вот. Аны алебастр белән, менә шунда алебастр белән нигә куйганнар инде. Менә шундый вырез тәрәзә, әйме шунда берничә нәрсә круг. 1, 2, 3, 4, 5, 6 да пуйсем шундый шулай итеп тәрәзәгә урнаштырганнар. Вот. Бусы бит шулай ук урысларда да бар ул. Урысларда да бар. Но минемчә бездә күбрәк табыла. Вот. Бу гади йортларда булмаган инде ул, әлбәттә. Гади йортларны крестьяннар дигәндәй эшчеләр андый мөмкинлеге булмаган. Мәчетләрдә булган, патша сараенда булган ниләр пиала тәрәзәләр. Вот. Аннан соң менә бу мастерская гына түгел мин тапкан нәрсә. Ул Светлана Игоревна аны бегәйбәт аңлатып күрсәтте. Бу алхимикның мастерская булган. Алхимикның нәрсә икән, кем икәнен беләсең инде. Ул бит тоже химияның үскән шул фән бит инде ул практически. Химия бит алхимиядан барлыкка килә. Җен юк бар нәрсәдән ничек алтын табырга. Алар бит ниләр ясыйлар, төрле тәҗрибәләр ясап карыйлар. Менә шул тәҗрибәләр ясау өчен мен онтам исемен шундый ниләр махсус приборлар ясаганнар инде. Махсус приборлар ясаганнар. Вот. На алар табыла, алар күп. Вот. Юктыр, белмим. Кстати, менә ул нәрсә аламбик искә төште. Аламбик. Бер нидән күргән идем мин, уланы шул не дейинде, суны дистилляциялыйлар. Булам дистиллизируй итәләр инде. Менә шуның өчен кулланган дип. Бер нидә менә Урта Азиядә чыккан бер трактатта анда язылган спускание крови, кровопускание. Шуның өчен монда кемнең кан басымы югары кисәләр дә шуның ин тыгып куялар монда. Һәм шунда җыела. Шулаймы? Вот менә шулдыр инде әлесе. Бу теге нәрсә, менә бу исеме яңа гына әйттем, аламбиклар, алар Западный Европада шулай. Аларның рәсемнәрдә сакланып калган шул 14-15 гасыр правда рәсемнәре. Менә стеклоделие. Вот. Стеклоделие безнең якта Булгарда булмаган. Ул чир әле алтында да Булгарында да булган микән андый мастерскойлар. Мин белмим, һәр хәлдә табылмады. Суларда булырга мөмкин. Анда күп. Мин игътибар иттем. Светлана Игоревна тоже под вопросом сувар һәм биләр. Башка җирдә андый производство булмаган стеклоделие. Димәк, аның нейдә товары да инде, продукциясе да бик кыйммәт булгандыр дип уйлыйм мин. Русларда бар бу вакытта инде, русларда анда Византия, сирийский стекло иң беренче пиала безнең Сириядә барлыкка килгән. Сириядән тарала башлаган инде. Пиала ул 11-нче гасырда барлыкка килгән нәрсә түгел, булган инде ул электә. Мәсәлән, античный шәһәрләрдә, античный чорда, антика чорында булган пиала. 1-2 гасырларда сирийский стекло монда да таралган булган ул хатын-кызның бизәмә әйберләре менә төймәләр, муенса төймәләре. Алар стеклянный. Вот. Монда, кстати, төймәләрдә ясаганнар шул нидән. Артык башка нәрсәләр очрамый, теге подвескалар кебек, брош,
нидән пиаладан ясалган посудный стекло, оконный стекло һәм менә төймә ясаганнар. Стеклянные, да, стеклянные бусы, бусинки, бисер, шундый нәрсәләрне. Алар ясау бит бик авыр, в общем-то, технологически бик катлаулы нәрсә ул төймә ясау. Аны бер генә төсе түгел бит, алар төрле төс белән ясалганнар. Зур төймә, шунда глазчатый, допустим, башка төрле төстәге ниләр, шариклар тыгып, ничектер. Я шул вот нашындай ниләр булган да, пинцетлар да бар, эшкыраллар да табыла. Менә бусы стеклоделие. Тагын нәрсәләр калды әле. Ага. Ана шул хатын кызлар дигәч искә төште. Ювелирный производство бит әле бездә, ювелирный производство. Алтын, көмештән, асыл ташлардан ясау, әйме, алар нык таралган булган. Әлбәттә, асыл ташлар күп табыла. Ширдалик анда беренче чиратта инде хрусталь. Вот алып килгәннәрдер инде шул нидән, Урта Азия якларыннан хрустальны Кавказдан бәлки алып килгәннәрдер. Нидән, Уралдан шундый асыл ташлар, төрле ташлар. Вот алтын, көмеш, ансын белмим каян алып килгәннәрдер, Урал ягыннанмы, чөртмә, ләкин булган инде. Ясаганнар әйберләр. Менә мин сезгә әйткән идемме, сез күз алдына китерәсез инде. Бит укыдыгыз да, бүтән җирдә тулып та ята, менә бу ни височное кольцо, уточкалар белән. Әйткән идем, уточкаларда скань дигән нәрсә. Татарчасы ничектер аны белмим, филигрань диләр, икенче төрле скань. Ул Урта Азияда килеп чыккан нәрсә, барыбер төрки халыкларда килеп чыккан ул. Вот, аннан соң бездән күчкән ниләргә инде урыска. Менә шушы скань ясау. Скань бит ул бик ничкә чыбык дигән сүз. Сезгә әйттем бугай мин, пожалуй, по-моему, 1 грамм алтыннан 2 километр озынлыктагы чыбык сузганнар. Безнең болгарлар. Мин моңа һич ышанмыйдым. Андый укыган идем каяндыр. Аннан соң Башкаров ул китапны барып сатып алдым Мәскәүдән. Алар махсус ясаганнар икән, менә Мәскәү галимнәре эксперимент дип әйтимме, тикшереп караганнар, шулай буламы икән. Тикшергәннәр инде. Шуннан да менә шу үз ниләрем белән укыдым. Аннан соң әле хәзер дә мин әйтәм, ничек шулай булган? Бәлки дим, теге 2 километр дигән сүзне кысын өстәп язылып, менә шулайлар дип уйлап куям инде. 1 граммнан да 2 метр озынлыктагы җеп. Ансаңлар шул әле 2 километр. Ансынды ни. Ну, минем сүзләр түгел, махсус менә теге специальный китап язган кешенең сүзе инде бу. Ул бит уйлап карагыз, никадәр высокий, югары профессионализм сорый торган нәрсә, әйме. Югары профессионализм. Аннан соң күрсәтер минең ювелирларның теге эш кораллары да, вот, матрицалар анда, һәм кайбер аларның продукциясында күрсәтер анда. Киләсе дәрестә бәлки әйбәт килеп чыгыр. Бу нәрсә безнең презентация дигән нәрсә. Источные подвески. Аннан соң бит менә ул украшениялар, әйме, ул этнический признак. Этнический признак. Читтән килеп, урыстан килеп, Болгарда хатын-кыз бизән әйберләр сатмаганнар. Чөнки һәр халыкның, урысларның әле менә бу теге
поляннар, древляннар, радимичлар, кривичлар, тагын кемнәрдер анда 15 алар кабилә, әйме. Бөтенесе һәр берсенең үзенең хатын-кыз бизәү әйберләре булган. Менә шул гривналарында бигрәк тә кулак алкалары, гривна монда инде. Тагыла тора шейные гривны. Бөтенесе үзенчәлекле. Бөтенесе үзенчәлекле. Шуңа күрә, мәсәлән, Дрегович хатын-кызлары тагып йөри торган украшенияны поляннар или древляннар такмаганнар. Вот. Шуңа күрә, скорее всего, мариларныкы безгә ярамый. Мари чабатасын киеп йөрмәгәннәр бит, бары безнең ниләр. Кожевенный сапогилар киеп йөргәннәр, күнитекләр киеп йөргәннәр. Шул формада инде. Хәзер күнитекләргә килеп җиттек менә. Күнитекләр турында беләсең инде, теге Святослав белән Киләм Владимир, Киләм 985 елда киләләр бит. Булгарларны яулап алырга имеш. Булгарларны күрергә, иптәшләр юк. Юк, буларны итеп булмас, бөтен саларны күнитектән әйдә киттек Шабаталы халыкны эзләргә. Аларны без бастырып нитә алабыз дип. Шул нәрсә кирип калган бит инде. Аннан соң сугышасы урынга алар нитезиләр. Беренче договор, кстати, 985 елда. 986-дамы. Торговый договор рус белән не арасында. На вечные времена килеп чыга инде ул үзенә күрә. Ягъни кашан кулмак бата, таш су өстендә yüзеп йөри. Шул вакытка тикле безнең бу договор формасында аның срогы, ягъни на вечные времена була инде. Чөнки кулмак җиңел ул батмый, таш су өстендә yüзеп йөрмий, әйме астан чыгып. Шундый сүзләр бар менә бу ниде начальный летописьтә. Лаврентьевскийда була ул, Лаврентьевский летописьтә. Вот. Тире дигәннән. Вот. Ни бит? Менә ишеткәнем бар, әмма Альфред Хасанштан ишеткән идем мин. Булай шандырлык ниләр тапмадым. Булгари дигән булган бит инде күн, әйме. Бик яхшы сыйфатлы инде ул. Яхшы сыйфатлы. Яшь бозау, яшь кәҗә тиресеннән ясала торган. Яшел төстәрәк булган ул, кызыл төстә булганнар да бар инде. Хуш исле. Аларны рәхәтләнеп сатып алганнар инде җирләрдә. Бездә ясаганнар, төрле әйберләр тиккәннәр, аяк киемнәре, кулга мондый үскә кия торган нәрсәләр, кошелеклар ясаганнар һәм башкалар ясаганнар да чыгарып сатканнар. Булгарлар саткан. Һәм шуңа күрә ул тирене Болгар тиресе, Болгари дип йөрткәннәр. Вот. Имештер Делиның Альфред Хасанштан дип әйтте инде. Менә мин бик нык истә калдырдым. Теге подтверждающий нәрсә тапмадым, документ. Делида ди бер капка Болгар капкасы дип йөртеләде. Дигән иде ул миңа. Болгар капкасы. Юкка түгел бит инде, димәк болгарлар шунда барып җиткәннәр булып чыга. Әйме? Сәүдәгәрләр инде. Мин моңа артык шанып та җитмим. Кем белә, теге бөек сәүдә юлы бар бит, бөек Идел сәүдә юлы. Аны дөрес әйтәләр, ул сәүдә юллары бер-берсе белән тоташкан булган бит инде. Иң зур сәүдә юлы Великий шелковый путь, яме Ефек юлы. Ул Кытайдан башланып, почти Испанияга тикле бара. Ефек юлына тоташа безнең нәрсә Бөек Идел юлы. Бөек Идел юлы ул бу шартлы исем генә. Чынлыкта ул башлана Норвегиядан. Осло тирәсендә ниндидер бер шундый торговый центр булган. Шуннан башлана. Аннан соң иң зур торговый центр ул Скандинавиядә Бирка. Бирка ул нидә Стокгольмнан бер ничә 16, 17, 20 километр шамасы гына урнашкан Бирка. Бирка. Демәк, Скандинавия, аннан соң диңгезне чыгалар инде шул Балтик диңгезен чыгалар да. Вот
менә бу ерак урнашса да Ладога шул тирәдән әллә инде волоклар дип йөртелә инде. Ни булмаса, коры җирдән корабларын сөрәп алып барып бер елгадан икенче елгага, Волгага шулай күчкәннәр. Идел елгасына шулай күчкәннәр алар. Сәүдәгәрләр. Һәм Идел елгасыннан дәвам иткәннәр инде юлларын Каспий диңгезенә. Каспийны чыгалар да, андан тумниндер бер шәһәр бар. Китәләр Багдадка, китәләр Тахранга, Тегеранга. Менә шунда бетә. Ягъни Ослодан Тегеранга тикле юл. Ул как раз инде туташа бөек Ефәк юлы белән. Бөек Ефәк юлы белән. Ул бик шундый оживленный була инде. Менә кайсы гына Урта гасыр чорындагы зур шәһәрләрне алып карама, бөтенесе аларның бөек Идел сәүдә юлы өстендә урнашкан. Үзебезнең территорияда менә әйткән бит инде. Менә бу Казанның 1000 еллыгы турында сүз алып барганда, Антон Николаевич Кирпичников ул 90 яшь тула инде, һаман да заводелом, гомер буе, по-моему, заводелом славяно-финской археологии институт, Ленинградское отделение института археологии, да, хәзер институт истории материальной культуры дип атала Санкт-Петербургта. Шунда без аны, поскольку мен Ленинградта якладым, алар белән таныш һәм дуслар, теге Мәскәү белән алар былай гомердән димәсәң, Мәскәүләр килгәч, безне тикшерергә менә ул нигә Казанга инде. Мин аны да чакырдым. Ул сразу килеп җитте инде. Ягъни зур дәрәҗә бит инде, эксперт формасында, нәрсә без Мәскәүдән калышырга тиеш формасында. Ул да бик яхшы булды, в общем-то. Бик яхшы. Менә шул әйтте инде. Иптәшләр ди, монда ди спорлашы да нәрсә түгел. Казанның шул вакытта барлыкка килүенә ди. Бөтен нәрсәдән анда әйберләр генә түгел, бит бөтен ситуация, менә историк ситуацияны күз алдына китергә кирәк ди. Әмма бөек Идел елгасы өстендә утырган. Әмма менә ул теге әле инде Осло янындагысын оныттым. Бирка анда, башка шәһәрләр, Ладога үзе дә, әмма Кострома, Ярославльларында урыс, аннан соң соңгырак чорда инде даже Чебоксар, аннан соң килә инде Казан, аннан соң Лаеш. Лаеш шулай ук сәүдә үзәге булган ул заманда. Чакма дигән җир Лаешның пригородында бик зур сәүдә үзәге ачылды. Шушы Казан белән 16-нчы гасырдан 14-нче гасырга тикле. Аннан соң Болгар, аннан соң Сембер әйткән идем, аннан соң һәм китә инде Әстраханга тикле. Әйме бүтән шәһәрләр, аларның килеп чыгышы бөек Идел юлы белән бәйләнгән. Примерно бер чорда. Вот. Ягъни бик каты сәүдә иткәннәр инде безнекеләр. Без вообще сәүдәгәр халык. Элек тә шулай булган, ул хәзердә. Сәүдәне безнең татарлар бик ярата, тәмин белеп нитә инде, сәүдә итәләр формасында. Шуңа күрә алар теге алмыш әйткән идем бит инде, әйме кайда торговый никелә, сәүдә карабы килә, сразу алмыш анда инде санап үзенә кирәгесен ала. Чөнки бик казнага байлык китерә торган не бу отрасль экономики. Вот. Һәм һәр чорда Казан ханлыгы чорында да, Казан ханлыгы чорында 16-нчы гасырда Фландрияга тикле баралар һәм аннан киләләр. Ана шул Западная Европаның иң запады бит инде ул Фландрия, вот. Нәрсә өчен киләләр? Күбесенчә ана шул мех өчен, кстати. Мех. Моннан килеп алсаң бит 300-га төшә ул. Вот. Алып баралар да, алып кайталар да, кыйммәткә саталар. Вот. Безнең монда әйткән идем бит инде, ни дип, көньяктан киләләр. Дөньякка җибәрмиләр сәүдәгәрләрне. Калыгыз монда сатыгыз. Әтегеннән киләләр менә
шул Скандинавия илләреннән, Прибалтика илләреннән һәм Рустан аларны теге якка җибәрмиләр. Типтәшләр монда һәм шуңа күрә Болгарда, соң Казанда инде зур сәүдә теге ярминкәләре барлыкка килә. Сәүдә ярминкәләре барлыкка килә. Вот. Дөрес, ул сәүдә ярминкәсе кем вакытында икән? Хәзер оныттым инде. Телевидениедән сөйләгәйм, как раз мин моны шуны оныттым. Теге Василий Ильич тыя сәүдә итүне урысларга, үзләренең урыс сәүдәгәрләренә. Казанга йөрмисез, Казанга бармыйсыз, без аны бетерәбез сәүдә белән формасында. Һәм теге Нижний Новгородта Макарьевская Мәкәрҗә барлыкка килә. Әйме. Бу аннан Василий икенче уйлый, ай үзебезнең башка булган икән формасында. Чөнки урысларны бит теге көньякка җибәрмиләр. Урыс сәүдәгәрләре барбыр Казанда сәүдә итәргә ярамый, Казан аркылы җибәрмиләр аларны көньякка. Көньяктан килгән товарларны нигә Мәкәрҗәгә җибәрми моннан Казанны? Вот, шулай итеп Мәкәрҗә ул бик соң гына менә шул 16да түгел, 18дә, 19да гына тернәкләнә башлый. Вот. Ягъни күрәсез, сәүдә ул бик шундый нәрсә, политикага йогынты ясый торган, сәясәткә йогынты ясый торган нәрсә. Карван-сарайлар да булган, вообще теге Алтын Урданы син күбрәк беләсең була инде. Карагыз, теге монда Алтын Урдадан катнашыйк, әмма ләкин әйтеп китмәкче булам. Анда да бит сәүдә беренче урында тора, практически нидә? Экономикада. Әйме. Сәүдә өчен нәрсә эшләрләр? Беренчедән, бөтен җирдә тынычлык урнаша. Сәүдәгәрләргә кагылмыйлар. Килегез генә, сезгә 3-5% таможенный налог инде, әйме. 3-5% ул юк дигән сүз. Хәзер уйлап карагыз, 100%-ка җитә шум килмәгә. Ана Германиядән машина сатып алсаң, монда кайтканчы әллә инде налоглар түли, ике тапкырга кыйммәтрәккә төшә. Ул вакытта менә шундый нәрсә булган. Алай гына түгел, махсус отрядлар булган, хәрби отрядлар. Карван сәүдә карваннары килә икән, аларны саклаганнар. Чөнки сәүдә ул куркыныч эштә. Теге талаучылар, грабительләр бик күп булган ул заманнарда. Җыеп теге нидә язылган бит әле? Мөхәммәд пәйгамбәр заманында, әйме. Гел талап бетерә торган булганнар кабер чакта. Байлыкны җыя чыгып китән дә сәүдә итәргә. Юлда аларын талап бетерәләр бөтенсен. Монда андый нәрсә булмый. Алтын Урда чорында да күрәсең, безнең заманда, безнең дип инде менә Болгар чорында да шулай булгандыр. Вот. Махсус ниләр, карван-сарайлар бик яхшы. Хәзерге гостиницалардан да әйбәт кебек тоела. Менә мин күргәнем бар Төркиядә, сакланып калган бит анда карван-сарайлар. 14-15, бигрәк тә 16-нчы гасырлардан. Алла, ни әйтәм? Анда тулган һәр шәһәрдә. Шәһәр белән шәһәр арасында барасың икән машина белән туктап, монда бу карван-сарай карарга була. Коньядан Анталияга барганда без менә берничә җирдә туктап карагайнык шундыйларны. Bütün совсем условиями инде люкс әйтергә гостиницалар. Менә шул заманнарда шулай булган. Болгар чорында лайык булмаса да, ләкин барыбер сәүдәгә ныгык итәләр иткәннәр. Шуңа күрә байыган инде. Байыган. Мин шулай дип уйлыйм. Бит чагыштырырлык түгел. Менә бу, мин инде әйтмим, үзебезнең күрше-тирәдә утырган халыклар белән чуаштыранда, хәтта ул вакытта чуашта алмаган әле марилар, утмыртлар, мордвалар бит инде. Бу якта име. Алар белән чагыштырганда. Шуңа күрә алар монда тартылар. Менә хәзер без Америкага китәргә тырышабыз, әйме. Әлек безнең Болгарга җыйлар нитәргә тырышканнар, килергә тырышканнар инде. Монда нәрсә? Тырышып эшләргә генә кирәк. Дус бул, шул.
Менә шушындый аларның экономика булган. Тагын нәрсәләр бар инде. Бу нәрсә белән сәүдәсе дә булды буга инде. Сәүдә төрле дәрәҗәдәге сәүдә. Внутренний, внешний торговля. Внутренний, внешний торговля. Внутренний торговляда теге шәһәр Беляр, допустим, һәм күрше-тирә авыл Белярская округа. Бик тыгыз бәйләнеш булган инде. Беляр округасындагы 15-20 километр инде ул. Анда бик күп авыллар булган. Алар шәһәр халкын икмәк белән, ит сөт белән, май белән тәэмин итеп торганнар инде. Менә бусы индидер локальный торговля дип йөртелә инде. Рафаэль Миргасинович шулай дип яза. Аннан соң зональная, межрегиональная. Мәсәлән, безнең Болгар белән марилар, коми халыклары арасындагы сәүдә бару сәүдә булган бит. Төньяк халыклары белән әйткән идем, сәүдә андый ниләр булган, сәүдә булган. Һәм Ирак илләр белән сәүдә. Менә ансы әйтәм бит, Кытай товарлары бар бездә. Кытайдан килгән, Ираннан килгән товарлар бар. Кайберсен минем нидә бар иде ул презентациядә. Бик яхшы сакланган чаша Ираннан китерелгән. 11-нче гасыр ахырында Светлана Игоревна аны безнең раскоптан табылды, Светлана Игоревна тикшерде. Мен үзем булдыра алмас идем, аны хатын-кызлар вообще бик җентекләп, нитеп тикшерә. Без все-таки өстенрәк карыйбыз, глобальныйрак проблемага. Ничә икәнен оттым инде, бер 20-ләп кеше сурәте төшерелгән. Менә чашының. Шундый чашының миннән буена димәсәң. Вот, каян килеп чыкты бу? Менә 20-ләп булмас, алдым икән. 20-ләп түгел, әйме. Но барбар инде, күренеп тора бит, шундый нәрсә ул. 1900. Беляр. Бөтен нәрсә Белярда табыла. Менә бу. Менә теге мин әйтергә теләгән нәрсә. Аның менә бу лишескань, филигрань. Менә бу җирләре. Булар зерень инде. Зерень. Менә шул тиклематыр, алар бу Белярда генә ясалган. Һәм по заказу, конечно. Гади кызлар киеп җирмәгәндер. Патша хатыннары гына, патша кызлары гына әйткәндер. Ул бит зур менә шундый авырда ул. Кулакка такмаганнар инде, монда нигә шигә бит, шәшкә беркетеп куйганнар. Матур. Биләр үзендә дә табылган, алар басынан теге клад хәзинәләрдә табыла. Менә шундый нәрсә теге Болгарда беләсез бит, соңгы елда ничек казырлар әйме. Раз анда объем кирәк аларга. Илде раскоптан чыккан җирне самосвалларга төйләр дә алып барып нитәләр. Шунда теге ниләр белән, металл искательләр белән, металл детектор дип йөртәләр инде. Неләр чорный археологлар эшли. Шуны дүртне тапканнар. Мәскәүдән безгә хәбәр иттеләр. Кая киткәндер ул? Сатып алырга ярамый. Сатып алсаң, аларны поощрять итеп булып чыга инде. Лучше алмаска. Югала шул. Аны менә бит закон шундый бит бездә. Мин сезгә әйтеп күрсәттем бит Норвегиядән, Швециядән ничегәйме? Шулай булырга тиеш. Менә бит моны башта үлчәрләр иде. Сразу акчасын бирәләр. Искусствоведләр тикшергәч, иптәшләр бу бит слиток түгел, бу бит произведение искусства, тагын өстиләр. Шулай булса, конечно,
вообще булмас иде бездә ниләр менә бу черный археологлар. Ой, вообще проблема. Бич ул безнең хәзер. Бич. Вот. Безгә ул нәрсәне куллану ярамый. Вот. Тегеләр генә. Нинди бу искусство. Менә шул тикле югары әйтергә кирәк. Менә без ювелир, ул теге показатель инде. Безнең югары үскән ювелирлык эшенең торышын. Менә шундый нәрсә. Вот. Нидән дигән идем менә бу ираннар турында сөйли башлагач. Скорее всего, Кытайлар да, Хиндлар да, Индиядан да килгән товарлар булган инде, пряности разные, әйме. Алар Урта Азияда бик алга киткән бит инде ул заманнарда, әйме. Самарканд, анда Мерв, бигрәк Бухара кебек, шундый Урта Азия шәһәрләре, алар бик көчле. Казакъстанда да булган андый шәһәрләр инде. Ана шул Урта Азияга алып киләләр үзләренең товарларын. Урта Азия сәүдәгәрләре монда килә. Без алар белән дуслар инде. Динне шулардан кабул иттек. Алар белән гомер инде дуслар. Менә бу тикшереп карасаң, керамическое производство дип әйттем бит. Шүлмәкләр, кувшиннар, башкалар. Аларның бөтенесе шаган Урта Азия шүлмәкләренә. Кувшин гомумән ул Урта Азияныка. Русларга ул безнең аркылы гына керә. Кувшин. Аларда шүлмәк и все. Ну, сковородка бар. Балык жарить итә торган. Вот. Шулай итеп, теге прямая торговля дип уйларга ярамый. Безнекеләр Кытайга барганнар, аннан товар сатып алганнар да монда кайтканнар дип шундый берсе аркылы берсе бирешеп, ну монда килеп җиткәнче ул товарлар инде бик нык бәясе арта торган булгандыр. Ну бар эшри бит алалар. Шундый нәрсәләр. Вот. Менә бу экономика инде. Вот. Аннан соң халыкның көн күреше. Булай. Без аңа артык игътибар итмибез бит элек. Чит ил галимнәр менә шуның өчен элек-электән аларның кеше ничек яшәгән, нәрсә ашаган, нәрсә киенгән, әйме. Без өйрәнәбез менә бу ниләрне, безнең әйберләрен инде сразу типларга бүлә башлыйбыз анда. Типларга. Вот главные украшения, шейные украшения, нагрудные украшения, наручные, ножные, андыйларда аякка да ниләр ки браслетлар тагып йөргәннәр инде. Хотя безнең болгарлар түгел, башка халыклар. Һәм аларны бүлә башлыйбыз. Төрле тип, первый тип фәлән дигән. Вот безнең мазгаларыбыз мишәрләр әйтмеш. Шуңа юнәлтелгән. Ниләр сразу әйбер таба икән, әйме, бу ни өчен кулланган, кайсы җирдә, ничек формасында. Вот. Без менә бу әйттем бит, арыш, будай, фруктларында төрле яшелчә ниләре тапсак, уйлап та карамыз, алар бит калган нидән? Ашамлык, әйме, нәрсә ашыйлар. Без монда высокий уровень развития земледелия дип әйтәбез дә, шуннан пешерелгән әйберләр нәрсә булырга мөмкин? Аның турында уйлап та карамыз. Тегеләр кешенең яшәү рәвешен күз алдырга китерәләр. Элек-электән Западта әйтәм мин, Западта. Вот. Хәзер генә без шулардан үрнәк алып йөри башладык, чөнки укый башладык. Элек вообще артык яратмыйлар иде шитил ниләренә сылат итәргә, шитилгә чыккан литературага сылат итәргә. Хәзер наоборот. Күбрәк булган сайын анда инглиз телендә латин хәрефләре белән язылган нәрсә. Синең дип нитәләр инде карал белә икән. Итальян телендә, испан телендә кайбер чакта була. Мин дә аның белән нитәм кайбер. Чөнки археология бик җиңел бит ул.
рисунокка бирәсең ссылка, текстка түгел кайбер чакта. Шуңа күрә текстта нәрсә язылгандыр, анда аңламыйсың да, бер рисунокка бирәсең, кеше уйлый инде карар, бу белә икән дип. Бездә шулай, сездә кирәк текстны нитергә, белергә. Рәсем икенче планда. Вот. Менә шундый нәрсә. Хәзер ничегрәк киенгәннәр, реконструкциялар бирә башладык без. Мине болгар кешесе ничек киенгән, болгар хатын-кызы, болгар ирләре аякларына нәрсә киеп йөргәннәр, ана шул кожаные сапоги, матур иттереп бизәп хатын-кызларда. Вот. Ашаулары шулай ук. Чөнки, мәсәлән, шул ук чокырларны казыганда бит нәрсәләр генә килеп чыкмый. Әйме, шүлмәк. Аның эчендә оешкан, укмашкан тары ярмалары. Демәк, бу кашы. Әйме, янган һәм шулай яхшы саклана. Янмаса, ул сакланмый. Күмерләнгән. Әмма аның сразу күренеп тора инде ни икәне, бутка икәне. Или бик соңыннан гына мин әйткәйнем, по-моему, сезгә, теге кура җиләге. Кура җиләге. Бөтен ниндидер бар бер зернышкалар инде, нинди зернышко, шуны определять итә алмыйлар бит. Туганаев университетта доценты да хәзер китте, ул үзем Удмурт, хәзер аны малае, шул палеоботаник Туганаевның. Ул да определять итә алмады. Нәрсә булырга мөмкин? Туганаевның ученицасы Валя Фролова, ул шулай ук җыеп бер мәкалә бастырды, аннан ташлады ул аны. Юк дип, археология авыр фән икән формасында. Микробиология белән шөгыльләнә башлады. Вот. Ну, чәй эчеп утырганда, варенье белән, малиновый варенье белән ничектер игътибар итә. Карар бу безләрдә табылган нәрсәгә ошаган формасында. Шулайтыр буланы определять итте. Малина. Безнең эчендә бик кызык ул, әйме, ул чыннан да менә шүлмәкләрдә, кичкенә генә мискиларда табыла. Менә шул җыелган бер уч, допустим, малина. Ул нәрсә булырга мөмкин? Конечно, варенье формасында. Варенье булмаса, барыр малина инде, аны саклаганнар карбазындамы, нәрсәдәме, әйме, холодильник формасында ашау өчен кулланыла бит инде ул. Вот шундый нәрсә. Аннан соң Әстерхан чикләвегенең кабыклары саклана. Аннан соң тавык йомыркасының кабыгы саклана. Әстерхан чикләвеге безнең тирәдә үскәнме? Юк, үсмәгән, китергәннәр. Шул якны Әстерханнан түгел инде вакыт. Әле бит мин шулаймы? Йомгаклы, анасын сораулар, бәлки, не обязательно бу тема буенча. Вот. Менә шулай иттереп, әкренләп, әйме, аннан соң бит, менә минем шундый гадәтем бар. Үзем генә көнетене эшлисең формасында, аннан соң ял көннәрендә чыгам да мин, бигрәк тә нидә шундый нем бар иде. Казан турында сөйләгәндә бәлки әйтеп тә китермен әле. Вот. Үзем генә йөрим. Нидән? Менә шул городищега барам да, уйланып, бик нык инде, мен әйтәм, бер генә минутка шул заманны күрсәң иде формасында. Кешеләр именно, кешеләр ничек яшәгән, ничек киенгән, ничек ниткән, менә шулар турында әйтеп әйме. Ну барыбер аннан соң кайтасың да онытыла. Менә хәзер махсус игътибар итә башладылар шушы нәрсәгә. Вот. Әле без башлангычы гына барыбер безнең менә ислам динен кабул итү бик зур нәрсә инде, бер караганда архитектура килеп чыга, язу килеп чыга. Икенче яктан теге марилар мәсәлән үзләренең 100% дөрес итеп, матур итеп реконструкция ясыйлар. Чөнки киемгә төреп
киемнәрдә күпме украшениялар, бөтенесе шуның белән күмәләр, әйме. Һәм алар бөтенесе таланмаган булса инде ул могильник бөтенесе килеп җитә безнең көннәргә тикле. Һәм реконструкция ясау бик җиңел. Аларның бар реконструкция. Безнең нәрсә? Менә бу ниләр белән генә булмый бит. Барыбер күлмәк ничегрәк булган, озын булганмы, кыска булганмы, һәм башка теге алъяпкычлар булганмы, кофталар, тегесе бусы, юбкалар бармысында. Аларны артык нитеп булмый инде. Без ясыйлар художниклар. Анда бик аз ясыйлар. Әмма ләкин барыбер шулай микән дип нитәргә сораулар кала бик күп. Бигрәк тә теге Тукмалар тукылган, алар әйе бар. Чөнки әйе уршык башлары бик күп чыга. Уршык башы. Вот. Уршык, значит, ниткәннәр, әйе җеп ирләгәннәр. Аннан соң туку станокларда булган. Туку станокларда хәзер белмим, утка дип йөртеләмәндә, нинди булай нитә торган сөяктән ясалган алар табыла. Менә нитә башласаң, балалар уенчыклары соңгы вакытта игътибар итә башладык. Кичкенә генә савытлар, бу нәрсәгә кулланырга мөмкин, медицинский булырга мөмкин. Ну бик тә шаган шул балалар уенчыгына. Шарикларында глинадан хайван сүрәтләре, вот, сыбызгылар, вот, тагын башка, хәтта сез ишетеп беләсездер инде, Рәгъдә Халитов баянчы. Рәгъдә Халитов, ул бер заман әле мин институтта эшли башлаганда гына аспирантурада иде. Ул халык музыкаль коралларын өйрәнә иде. Һәм менә кайбер нәрсәләр безгә килде, Халиковтан сорады, миңа сорады. Кайбер нәрсәләрне бирдек без аңа, сыбызгыларны, әйме. Төҗе Болгар чорында нинди музыка кораллары булган. Вот. Шуның буенча ул диссертация ясады, яклады. Рәгъдә Халитов. Вот. Ул теге пединститутта эшләде бит ул мусфакта озак еллар буе. Вот. Мәсәлән, менә нитә башласаң, инәләр табыла, бик аз гына булса, бик сирәк табыла, әмма инәләр бар. Тагын шундый әллә нәрсәләр бар, теге юкка чыкмый булган әйбер. Бик сирәк булса да табыла. Кем эшли менә махсус. Әйме, менә бит теге палеоботаник килде дидем, аңа тикле игътибар итүче юк иде. Элек сөякләрне җимилар иде, соңыннан Попов беренче доктор наук, аннан соң Петренко хәзер аңа тикле бит игътибар сөякнең нәрсәсе бар бер караганда. Ул күп информация бирә, мин сезгә сөйләдем, әйме. Шуңа күрә теге теләсәң инде сорауга җавап табырга була, әгәр дә махсус шөгыльләнсәң. Безгә дә астрономнар килеп, әллә нинди менә бу үзләренә кирәк нәрсәләрне алып китәләр. Йортлар кайсы якка ориентированы, менә мәчет, допустим, кыйблагамы, юкмы, шул формада бар андый нәрсәләр. Биләрдә Болгарда тие сөякләре табылганмы? Дия бар. Дия ул Имәнкискә чорыннан бар бездә, менә шул 4нче гасырлардан. Дия бар. Сәүдә белән бәйле ул, әйе. Юк, без аны сәүдә белән бәйлибез, әлбәттә, әйе. Ул тоже бит кызык. Казанда да бар дия сөяге. Акча мәсьәләсе шунтылды, әйме. Әмма мин элегрәк әйткән идем инде, беренче лекцияда, по-моему. Вот. Ул да менә бит Владимир вакытында тегеләрдә акча сугу башлана, аларныкы бик аз, ничәдер экземплярында всего билгеле. Урысларда әйтәм, әйме. Һәм акчаларда соңрак сугыла башлый, безгә караганда. Беренчедән, ул бит менә ислам динен кабул иттеләр. Формасына 922 елда ислам динен кабул ителү ул бит җәмгыятьнең алга китүе турында сөйли. Җәмгыять инде әзер шундый дин кабул итәргә, әйме. Дәүләтчелек бар, патшасы бар, тегесе бар, бусы бар.
Тегеләрдә 988 елда, ягъни 66 ел буламы разница, почти бер гасыр әйме. Монда акча бездә сугыла башлый. Инде 902 елда 902 елда дип әйтәләр. 902-908 аның төгәл датасы юк. Менә шул чорда. Чөнки шул чорда идарә иткән хәлифәнең исеме анда урнаштырылган. Гарәп хәлифәнең исеме. Урысларда, белмим, Владимир вакытында, менә шул 980 елларда, скорее всего. Бездә ул күбрәк тә даже. Хотя безнең үзебездә аз, безнең Татарстанда аз табылган. Әйттем бит, мариларның каберләрендә алар булган акчалар инде. Һәм кызганычка каршы үзебезнең язма чыганаклар юк бит инде. Сакланып калмаган. Болгар тарихы язылган булган 12-нче гасырда. Юсуф ибн Нухман тарасыннан. Ана әйттем бит, Әл-Гарнати килә Испаниядән, гарәп, испан гарәбе инде. Һәм ул әйтә, мин ди укыдым ди, Болгар тарихын ди, Юсуф ибн Нухманның. Һәм аннан китерә ислам динен кабул итүгә багышланган бер өлешен. Менә шулай иттереп кабул иткәннәр формасында. Булган. Әмма сакланмаган. Бөтенесе урыс язмалары һәм ярый әле ни бар, гарәп чыганаклар инде, гарәп географларның Болгар сәүдә белән бәйле рәвештә инде кызыксыналар бит. Ни дирәк илу, әмма тем более ислам дәүләте кызыксыналар. Менә шулар үзебезнеке юк кызганычка каршы. Теге Кылгалинең Юсуф ва Зөләйха кыса Юсуф, ул бит анда гади халык тормышы күрсәтелмәгән практически. Ул аның сюжеты бит алынган инде Библия сюжеты, әйме, Коръән сюжеты әйтергә кирәк. Вот. Шуңа күрә үзебезнең әйтергә телим мин бу сүзләр белән ханнарны да без белмибез. Менә шул Шилки вакытында булгандыр дип уйлыйбыз инде без Идел Болгарын. Алмушның әтисе. Алмуш ибн дип монда ничектер Алмуш булгач инде әтисе дә телгә алына. Кашан яшәгән, кем ул? Шуннан да беренче хан булганмы? Аның турында бер нәрсә билгеле түгел. Алмушның балалары, хәзер Микаил, допустим, аның тагын бер 2 малай булган дип исәпләнелә инде. Аларын каян беләбез? Беренчедә Микаил турында, по-моему, Ибн Фатланда бар. Һәм монеталарда. Монеталар тоже бит үзебез теләгән дәрәҗәдә күп тә түгел инде. Һәм ана шул Микаил диранда тагын кемдер, Хәсән да, хәзер оныттым. Монеталар чыга башлый Суарда да. Ягъни без Идел Болгарстан дибез, әле ул башлангыч чорда бердәм дәүләт булмаган. Сувар аеррак булган все-таки. Чөнки ул да 970 елларга текле, 976, по-моему, соңгы датасы инде монетаның үзенең монетасын чыгарып яткан. Вот. Аннан соң алар кушылалар инде. Шулайрак иттереп күз алдына китерәбез без политик яктан. Хотя кем белә, бәлки бер дәүләт булып 2 шәһәрдә сугылган булырга да мөмкин. Ул нәрсә, поскольку Болгарда һәм Суарда сугыла, алар 2 князьлек булган һәм 10-нчы гасыр ахырында алар кушалар дигән нәрсә соң вакытта килеп чыкты инде. Элек аңа игътибар итүче юк иде. Кызганычка каршы 10-нчы гасыр ахырында монеталар сугуда туктый. Всё, безнең Болгар ханнар турында чыганакларыбыз юк дигән сүз. Булганнар шул монета. Һәм әйттем бит теге юлы Ибраһим хан турында ана шул Бейхаки Иран тарихчысында сакланган Ибраһим хан. Һәм и всё шуның белән бетте. Башканы белмим. Дөрес кайбер анда Айдар хан, Зөбәйр хан, тагын әлләнди ханнар бар, әйме. Вот. Мәсәгать аби Хәбибуллинның балалар өчен язган
Ялкын журналына приложение бар иде бит. Вот шунда кичкенә генә хикәяләр бастырып килә иде. Зөбәйр хан вакытында фәлән булган, Айдар хан вакытында төгән булган формасында кая алган улаларны. Мен даже легендалар белмим алар турында. Вот. Ну легендадыр инде, әйме. Ну аларны бит бәлки булгандыр, бәлки юктыр. Теге документально белмибез кызганычка каршы. Әйе, ансы шулай инде. Шулай инде. Менә кызганыч. Әйтәм бит без булганнарның кадерен белеп, шуларны өйрәнек инде, шуларны онытмыйк дип әйтәм инде мин. Вот. Яли исем, ну исеме монетада язылган ди, допустим. Алар кашан яшәгәннәр, монеталарда бит алар тоже ел язылмаган анда. Монеталарның даталарын ничек билгеләр обычно. Вот. Искә алына беренчесе кем кебек? Алмушханның монетасы. Алмушхан дип язылмаган инде. Алмушхан дип әйтәләр инде. Нумизматлар. Анда Җафар ибн Абдаллах. Җафар. Ягъни шул вакытта ук инде Алмуш ислам динен кабул иткән. Рас ислам динен кабул итә, гарәп халифасының исемен күрсәтә ул анда. Гарәп халифасы фәлән елларда яшәгән, ул түгел билгеле. Шуңа күрә әйтәбез, менә беренче монеталар 902 белән 908 арасында килеп чыга. Теге Микаэльныкы фәлән еллар арасында формасында әйтәбез дибез инде. Ул үзе чын барлыкта ничәнче елларда хакимлек иткән. Юк, алай булмый. Ага, алай булмый. Кызганычка каршы алай булмый. Вот. Менә шундый нәрсә ул Болгар тарихы белән. Шундый нәрсә. Булды. Ага. Әйе, без дә очрашабыз пәнҗешәмбе көне сәгать 6-да була, әйме? Ниде? Һәм яңадан дүшәмбе көнне. Бу соңгысы була инде. Шимбә? Шимбәме ни? Минем 2 март дип язылган, по-моему. Шимбә көн булса, сәгать 1-дә була, әйме?